На странице 40 мы читаем татарскую версию русской сказки «Репка». Но вернее не всю сказку, а только ее часть. Посмотрим на рисунок. Что здесь нарисовано? Репка. Репка по-татарски будет шалкан. Составим слово Ш, А, Л, К, А, Н. Шалкан. Это у нас бабай, бу әби, бу кыз, бу эт, бу песи, бу кечкенә тычкан. Бабай шалкан тарта. Шалкан чыкмый да чыкмый. Әби, кил әле тизрәк, шалкан тартырга кирәк. Тарталар да тарталар, шалканны икәү алар. Кызым, кил әле тизрәк, шалкан тартырга кирәк.